комитета, от имени ОГИБДД, от имени ГБУ БДД, от имени средств массовой информации поздравляем вас с Международным женским днем 8 марта и желаем вам безаварийной езды на всю жизнь. 8 март халыкара хатын-кызлар көне алдыннан ЮХИДИ хезмәткәрләре 4-нче мәктәпнең яшь юл хәрәкәте инспекторлары белән машина йөртүче хатын-кызларны котлый. Инспекторлар һәр кайсын туктатып чәчәк, открытка бүләк итә, имин юллар тели. Разрешите поздравить всех автоледи, участников дорожного движения Заинского муниципального района, а также гостей нашего города и района с наступающим днем, Международным днем 8 марта. С праздником вас! Руль артындагы хатын-кызларның күбесе ни өчен туктатуларын аңламыйча документларын әзерли. Кемдер аптырап калды, берәүләр шатланып, рәхмәт сүзләре җиткерде. Я вожу детей, у меня 2 детей, годик, 4 годика, родителей вожу, поэтому, конечно, соблюдаю обязательно все правила дорожного движения, обязательно пристегиваю ремнями, ну и не превышаю скоростной режим, по правилам, потому что мои близкие, конечно, это здоровье, ответственность на мне, здоровье их в моих руках. 6 март яшь юл хәрәкәте инспекторлары көне 4-нче мәктәптә яшь юл хәрәкәте 8 ел гамәлдә инде. С днем рождения, Юрий! Адилә Бурханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.